Düşman analarga төлөө темасы бик кызыксындырды. Кишилер суроолор бик көп келет. Әмма ләкин инде хаталар һаман дәвам итә. Менә бу бик күп суроолар керде. Беренче тапшыруу нәтиҗәсе буенча расчетный счет дөрес күрсәтелмәй. Шул хатаны булдырмау өстеннән менә шундый сезгә күрсәтеп, аңлату өчен үткәреп аласы килә иде. Иң еш булган хатабызны счетны дөрес күрсәтмәү. Счет 408 яки 423-ке башланып киткәнне әйтеп килгәнмен. Хәзер инде күп кеше даже қолында справка булса да, менә шуны дөрес күрсәтмәй. Банкка йөрмәсә дә, менә бу яшьләрнең күбесенең онлайн банк бар. Менә шуннан ничек карарга хәзер күрсәтәм. Миндә инде бөтен банклар расшифровкасы булмады. Инде самый киң кулланышлы Акбарс һәм Сбербанк онлайн кабинетлары примерында күрсәтелгән. Баштан китик. Менә бу Акбарс банк онлайн кабинеты. Моны кергәч, менә бу беренче заставкасы була бу. Мир картасына керәбез, например, инде зарплатный яки пособиелар счеты инде менә мирга бастык менә анда. Икенче тәрәзәгә күчә. Менә шундый нигә керде дип. Хәзер аскарак төшкәч, менә реквизиты и QR-код дигән тагы бер кнопка бар. Менә шуңа басабыз. Безгә реквизитлар кирәк. Менә шундый реквизиты тәрәзә ачыла, менә күрәсез, например, Акбарс банк исеме, менә шул языла. Монда биклар, инун, КПП бөтен сүзе бар. Монсы корсчет языла, менә астында прямо корсчет дигән. Ниләр язалар? Менә расчетный счет дип астына язылган. Бу расчетный счет банкныкы. Шуның өчен буталмаска кирәк. Анда астында для зачисления на лицевой счет номер 408. Сезнең расчетный счет именно менә шунысы була. Менә шунда бик күп хата, менә шуңа нәгъләт күрсәтәсем килгән. Менә анда исем, фамилия, отчество языла. Менә шул биттән карап бөтен реквизитны тутырырга кирәк. Сбербанкка килгәндә менә онлайн внешний видны күренешен беләсез. Тоже шулай бер картага керәсез. Любой картага инде. Анда кергәч, карта истории настройки дигән язулары бар. Анда астарак карасагыз, информация о карте, реквизиты и общая информация дигән бүлеге бар. Шунда керәбез. Анда о карте һәм реквизитны ачабыз. Анда шундый информация китә. Менә күрәсез, монда икенче төрлерәк төзелгән. Башта расчетный счетлары, но гомумән информация бөтенсе бер төсле. Отделение, банк исеме, бик, корсчет, инанан, КПП һәм башка данлар. Менә шуны сөйләп китәсем килде мен сезгә яктыртып. Бик күп кеше шалтырата, минеке каралмаган, минеке отказ булган. Нәрсәгә отказ микән дип. Иң беренче чиратта, пожалуйста, менә шуны карасагыз иде. Чөнки һәрбер кеше заявлениеләр бик күп. 4 кеше, 5 кеше эшли шуның өстендә бөтенсе. Алар безгә бик җавап бирмиләр. Беренче итеп үзегезне карасагыз, менә шул расчетный счет дөрес язылган микән? Әтиләр язмаган микән заявлениедә? Әтисенең счеты туры микән? Менә иң киң таралган хата шул. Һәм инде, если сездә в обработке трека, зрәк фабрикасы, батнада алар бөтенсе булыр.